Тапшыруның чираттагы котлау сәламын без Сызрань шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен Кирюшкина авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Заитова Гөлгенә Риза кызы каршылый. Матур гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Румия Махмутовна, әтисе Риза Мукаддасович, сеңлесе Гөлия, племянницасы Алина котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Кояшта ягымлы һәм җылы булган кадерле кешебез. Син бу җиргә бары бәхет һәм шатлык өләшер өчен туган җан иясе. Киявебез Рамил белән татлы уныкларыбыз Амина белән Айратны тәрбияләп үстереп, мәхәббәт дөньясында йөзәсез. Без әти-әниләрегезнең олы шатлыклары сез. Раббым, күзләребез генә балакайларыбызга тимәсен. Мөмкинлекләре чыккан сайын кунакка кайтып, алар бар эшебездә дә ярдәм итеп яшиләр. Үзләре белән бер шәһәрдә яшәгән сеңлесе Гөлиягә дә ул олы таяныш. Бу гомер буе шулай булсын. Кызым минем, назлы гөл кышкаем, кытлык матур бәйрәм көнендә. Китермәдең йөзләргә кызыллык, матур узган еллар гомереңдә. Яшә шулай хатын-кыз бәхетен, ана бәхетен татып алабыз. Сиңа бары олы бәхет кенә йөрәгебез теләп калабыз. Кадерле апам безнең өчен гомеребездә олы урын алган кеше булып тора. Ул бик ачык шат күңелле, игътибарлы. Миңа гына түгел, гомумән бар туганнарга карата да мәрхәмәтле булып яши. Авыр чакларда да, шатлыкларда да иң беренче булып ул килеп җиткән. Һәр кирәк вакытта җылы сүзе, төпле киңәше белән дә ярдәм итә. Аның тормышының бар ягы да сокландырырлык. Эшендә дә, гаиләсендә дә ул үз биекләренә ирешә алды. Бу дөньяда бер туганнарың булу җан рәхәте. Синең кебек якыныбыз булуына без шиксез шат һәм бәхетле. Син минем сер сандыгым, кирәк чакта киңәшчем һәм булышчым. Гомер юлың киң, сигәлтәсез булсын. Бары тик сөенеп, шатланып, мул тормышта яшәргә язсын сиңа. Бүген бәйрәмең белән котлап, чын күңелдән исәнлек, саулык, бетмәс төкәнмәс бәхет шатлыклар телибез. Алда да бары куанычлар гына көтсен. Бәла-каза дигәннәре гаиләңне читләтеп узсын. Ешрак күрешеп, аралашырга язса иде бу бер көннең дөньяда. Апам диеп әйтер кешем барын, шөкер кылып, рәхмәт әйтәмен. Синең матур туган көннәреңне һәр ел сайын зарыгып көтәмен. Апабызга Раббым саулык бирсен, кызганмыйча бирсен шатлыгын, өстәп бирсен иде жәлләмичә кирәк кадәр аңа байлыгын. Кадерледән дә кадерле, иң яраткан кешебез. Шулай диеп язып китик бу хатны сиңа тик без. Котлар өчен сиңа сүзләр бигрәк авыр табарга. Чөнки син бу дөньяларда барсын лаек татырга. Иң мөһиме, белеп яшә, сине хөрмәт иткәнне. Безнең җылы хисебезнең гомереңә җиткәнне. Котлы булсын матур туган көнең. Менә бергә табын артында. Язсын иде бик күп тапкыр тагын бәйрәмнәрне каршы алырга. Хөрмәтле Гөлгенә Ризовна, туган көнегез котлы булсын. Алда да якыннарыгызның хөрмәтен тоеп яшәгез. Dileklerinin üzgülerini salıp küngül türene, kildeki büyügen kadirli biz senin tugan kenine. Sen biti bizge birgene, bilsen idi iziliple yaratabız yüzüne. Ömürün bulsun bəxitli, bəxitlerin ömürlü. Bilsen idi iziliple yaratabız yüzüne. Ömürün bulsun bəxitli, bəxitlerin ömürlü. Çanda nurlu yüzlerin yüreğinde iyilik. Aman şulay yaşi bilip yaşasıyıp siyinip, bəxetine siyinip. Bilsen idi iziliple yaratabız yüzünü. Ömürün bulsun bəxitli, bəxitlerin ömürlü. Bilsen idi iziliple yaratabız yüzünü. Ömürün bulsun bəxitli, bəxitlerin ömürlü. Üzgün etiye gürmesin, üzün ey maturdasın. Biz
Миннән сине бездән Ходаем ayırmasın, salkınlar bağılmasın. Sen idi üzülüp